Мен сезгә бүген кулмак башы ясарга өйрәтәм, һәм инде кулмактан ипи, үй шартларында ипи пешерергә өйрәтәм. Югары Шипке авылында яшәүче Гөлсинә Гыйлаева ипине чүпрәсез пешерә. Менә 20 ел инде ул әнисе, әбисе рецепты буенча гаиләсен файдалы һәм гади булмаган ипи белән сөендерә. Киптерелгән кулмактан иң элек ашыткы ясарга кирәк. 1 литр суга 2-3 уч кулмак салып, сары су барлыкка килгәнче кайнатып аласы. Кулмак суына он салып, буламык ясыйсы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ашыткы 1 тәүлектән соң әзер булгач ипине изә башларга да мөмкин. Кирәк кадәр җылы су, бераз гына туз, шикәр комы, үсемлек мае салып камыр баса башлыйбыз. Кулмак ипи озак басканны ярата, тәмлерәк була ди Гөлсинә ханым. Әби инде үзе белде микән, килененнән өйрәнде микән? Менә шулай иттереп инде без ничә кеше шулай династия дип әйтсәк тә була. Менә мин 3нче буын булам бит инде. Шушлай кулмактан ипи пешерәбез. Басылган камырны берничә сәгатькә җылы урынга куеп торабыз. Күәстәге камыр кабаргач ипи рәвешенә китереп, майланган табага салабыз һәм мичкә тыгабыз. Сәгать ярым, 2 сәгатьтә пешә ул. Менә Гөлсинә ханым кулмакны август ахыры сентябрьдә җыя. Югары Шипкәдә ул күп урында үсә. Инеш буенда, әрәмәдә, күршеләрнең коймасында да очратырга мөмкин. Мондый ашыткыда пешерелгән икмәк туклыклы була, озак саклана һәм үзенең тәмен югалтмый икән. Ипи генә түгел, бу камырдан башка ризыклар да пешерергә була. Кулмак ипи бик тәмле бит ул. Магазин ипиенә караганда менә шу йорт ипи, өйдә пешергән ипи бик тәмле була. Аны ашап туймаслык. Менә без шуңа күрә инде шушыңа өйрәндек, ияләндек. Хәзер инде 20 ел пешерәмдер мин шушы кулмак ипиен. Борынгыдан килгән гадәтне югалтмыйча буыннан буынга сакланган рецепт буенча Гөлсинә ханым Гыйлаева кебек кулмаклы ипи пешерүчеләребез булганда милли ашларыбыз онытылмас дигән теләктә калабыз. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.